Чиләбе өлкәсенең Магнитогорск шәһәрендә Сабан туйы гөрли. Дус туганнарны җыйнап, еллар буена күрешмәгәннәрне үзара очраштыра торган халкыбызның милли бәйрәме шәһәр паркында үтте. Бу көнне мәйданнан көне буе татар рухы, татар моңы, милли көйләр яңгырады. Зәйлеләр быел икенче тапкыр Сабан туенда Татарстан Республикасын тәкъдим итә. Сабан туен ачу тантанасында Магнитогорск халкын өлкә җитәкчеләре күп санлы кунаклар сәламли. Район башлыгы Разиф Кәримов милләттәшләребезгә бәйрәм котлавын ирештиреп рәхмәт хаты тапшыра. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, сезгә халкыбызның яраткан бәйрәме Сабан туе уңаеннан кайнар котлауларымны җиткерәм. Зәй хатасы ерактан ук үзенең бай, купшы булуы белән бәйрәм кунакларын җәлеп итә. Гореф-гадәтләребезне тасвирлаучы, районыбызның якты йөзен чагылдыручы экспонатларга бай булды ул. Зәй ягы көн күреше белән якыннан танышырга теләүчеләр дә күп булды. Давно живем уже в городе металлургов. Мы ежегодно посещаем вот день Сабантуя. Ну, это как наш праздник, праздник полей, праздник плуга. Вот. Весело здесь. А тем более мы сейчас два пенсионера пришли, чисто сказать, позавтракать и кумыс попить. И вот спустя 5 лет вновь наши друзья приехали в Магнитогорск. Очень хорошо встречают, весело, хорошие песни и талантливое исполнение. И танцоры талантливые, радушие. Вкусно, интересно и весело, как и должно быть на Сабантуе. Магнитогорск шәһәрендә 400 меңнән артык кеше яши, 92 милләт вәкиле исәпләнә. Шуларның 5%-ын милли гореф-гадәтләребезне саклаучы татарлар булуы сөендерә. Сабантуй кунагы Марат Юсупов Магнитогорскида яши. Бәйрәмгә милли баш киеме түбәтәй алырга махсус килгән. Сабантуй — это праздник плуга, а вообще это символ единения народов между собой. В данном случае русского, татарского, башкирского. Сабантуй программасында спорт ярышларына, милли уеннарга зур урын бирелгән. Шуңа да карамастан тамашачының күпчелеге көрәш мәйданы тирәсенә җыелды. Келәмдә исә бил алышлар кыза. Татарстан данын яклап Руслан Хамидуллин, Зәй Сабантуе батыры Рамил Фаршатов, Илнар Хайруллин, Азат Кашапов чыгыш ясыйлар. Иртәнге унда башланган бәйрәм кичкә кадәр дәвам итә. Тамашачы көне буе хәвәскәрләр чыгышын карап хозурлана. Җырчылар моңлы җырларын суза, биючеләр дә тик тормый. Шул рәвешле милләттәшләребез арасында дуслык, туганлык җепләре ныгый. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.